куатлык, данлы тарихы булган башкорт халкы рухи кымарткыларга бай халык. Был хазина безнең барлык тормыш көнкүрешебездә сагыла, мәдәният, мәгариф кебек дөньяви төшенчәләрдә хаклана. Ата-бабаларыбыз шул кумарткалар нигезендә гомер иткән, ер-һуын, телен хаклаган, яшь бавынды тәрбияләгән. Сибай сәнгать колледжында 2015 елда оештырылган Урал Батыр Сесәндәр мәктәбе халкыбызның буындан буынга күсә килгән тап ошы мирасын хаклап, яшьтәргә yetkерүде максат итеп куйган. Мин үзем нисек Алпамышаның был вариантын нисек башкарам, балалар шулайтып башкара. Тек теге барган халыу менен Алпамышаның һугышкан жерин киттек. Бер мәликәү бер-беренә ташланды тей, бер-беренең белен гына башланды тей. Уң қолына ала егет, еңе алмай. Һул қолына ала егет, еңе алмай. Барган халыу күтәрелә, ергә ташлай. Алпамыша һеңгәдәйдә кире башлай. Мына искитмәле. Бұл Алпамышаның 20 варианты башкорт халкында бар. Без балалар менен аның 5 вариантын өйрәнәсәкбез. 5 варианттың 2 варианты тик минең хамак, мына беренчесен ишеттегез. 2 варианты буындан буынга тапшырылып килгән вариант. Теге Алпамыша индермәһәң, индермәһәң дигән көйле варианты бар. Hem udan tış biz kıssalar öğrenəbiz. Kıssa alar Tahir bilen Zühre, bu yigit Sahip Yamal bitinde, Yusuf bilen Züleyha. Bu kıssalar Türkiye telli halklardan, oşu bizim yakta yaşayan halklarga has ortak әйбер bulgan. Bizim özümüzün başkurt halkındağına tanılgan Аққаққыла 7-8 вариант, Қоңырбуға 7-8 вариант. Оның Аққаққыланың біз 5 вариантын үйренеміз. Алла берһә, пока біз аның 3 вариантын ғана білеміз. Қарайырға, олар башқа қазақтарда, ноғайдарда олардың бірхеле жоқ. Олар тек біздің халықтың Урал Батыр, Ақболат, Зайтләкмән Һавалау 5-6 вариант битинде. Минең балалар 2-3 вариантын өйрәнәсәкләр битинде. Шуңа күрә этнохудожестволыгы сәсәнлек традицияларын, балалар фольклорын, бына уларны мин яһәт кенә итеп эпоска өйрәтә алмайым. Эпоска өйрәтер алдыннан балаларның речитативларын нитергә кирәк. Нимәдән башланык инде бит? Түлке теләймән дә әйтегез әле, кыланып кына. Түлке теләймән, төндә кайда бараһың? Маяшырга барамын. Йылкы мае ялтыраһа, уны кайда куяһың? Агым һауга халамын. Агып китә нишләйһең? Кулга менә тотамын. Кылганһын һа нишләйһең? Үдән төшеп алырмын. Агып китә нишләйһең? Талга ябышып сыгырмын. Мына ошы балалар фольклорында безнең эпостарыбызда яткан позитив энергия хакланган. Уку йортында ошы ук мәлдә Тап Сәсәндәр мәктәбе нигезендә этнохудожество бүлектә үз эшен башлай. Был бүлектә белем алучы студентлар башкорт фольклоры өлгеләрен өйрәнү менән бер рәттән халкыбызның музыка коралдары, борынгы кәсепләре менән дә якындан таныша. Кызлар, мәсәлән, бүген бик популяр булган милли бүдәүстәрне дөрес итеп эшләргә өйрәнә. Шулай ук харык йөненнән киел басу, бала сугу, башкорт халык киемнәрен тегү, уларны бидәү серләрен өйрәнә. Мин бала сактан Мәрьямәс Сәйнән алка эшләй торам. Беләлектәр һәм Мәрьямдән агастар, сәскәләр эшләй торам. Әсәй шуны белеп, мине монда алып килде. Миңа бигрәк охшай монда эшләү. Был елән көмеш укалар менән биделгән һәм төймәләр менән.
Халкыбыз ижадының һәр төрендә үзебезгә генә хас орнаменттар бар. Бында үзенчәлекле бидәктәр фольклорда ла, тукау, сигеү, агас симәрләүдә лә, шулай ук төрле бидәүстәрдә лә һаклана. Шунлыктан халык ижадын өйрәнүдә хайлаган студентлар был үзенчәлекләрне яхшы белергә тиеш. Был сескап дип атала. Уны яшь кызлар кияләр, кияүгә сыкмаган әле. Уны елкәлеккә куялар. Был шулай итеп астырылып куя. Уны кияләр, сөнки сәсмәүргә үрелгән толымдар уякка буякка ялкылдап йөрмәһен өчен. Шундай тасмалар анда куяла һәм улардан бәйләп куя. Менә был минең үзем теккән күлдәгем, был кашмавым, был еләнем. Бисердән эшләнгән битәле. Кашмауның койрыгында башкорт орнаментының бидәге. Сәнгать колледжының этнохудожество бүлеге студентлары бүген бөтә тырышлыгын быел республикала үтәсәк халыкара фольклориадага әзерлек өчен һала. Улар был юнәлештә максатлы эш алып бара. Республика кимәлендә үткәрелеп килгән төрле сараларда әүзем катнаша. Милли юнәлештәге күргәзмәләр, осталык дәресләре, гамәли кәңәшмәләр булар барыһы ла укытучы һәм студентлар өчен тәҗрибә туплап артабан үсешү өчен булышлык итә. Кызларның эштәре үҙәре саҡ ҡына өйрәнеп, опыт йыйып алалар да халыҡты өйрәтәләр. Менә ошо мәлдә сәсмәүерҙе бәләкәй балалардан алып, йәш киленнәрҙекендә ҡыҙҙар эшләй. Бөтә республикала. Менә минең 2-нче курс студенткаһы 1-нче курста уҡыған сағында уҡ сәсмәүер буйынса гран-при алды бит инде. Ошо мәлдә без әҙерләнеп ятабыҙ фольклориаданың асылыуына минең ҡыҙҙарым үҙҙәренең этнографик яҡтан дөрөҫ булған костюмдарын кейеп һәм бер нисә селтәрҙең бер нисә төрөн, һаҡалдың бер нисә төрөн, ҡашмауҙың бер нисә төрөн студент булараҡ түгел, студент та һәм мастер булараҡ, оҫта булараҡ күрһәтәсәктәр. Башҡортостанда ойошторолған халыҡ-ара фольклориада быйыл 18 июлдән 1 августҡа тиклем уҙасаҡ. Унда 5 ҡитғанан вәкилдәр һәм 100-гә яҡын коллектив килеүе көтөлә. Сибай сәнғәт колледжы студенттары был ҙур сара барышында халҡыбыҙҙың милли кейемдәрен, ауыҙ тел ижадын яҡшы белеүсе белгестәр сифатында ҡатнашасаҡ.